Абдулла Тукай. Туган тел. И туган тел, и матур тел. Әткәмән кемнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Ин элек бу тел белән һәнкәм бишектә көйләгән. Аннары төннәр буе әпкәм хикәят сөйләгән. И туган тел, һәр вакытта ярдәмең белән синең кечкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. И туган тел, синдә булган ин элек кылган догам, ярлы кагыл дип үзем һәм әткәмән кәмне Ходам.